Бай тарихлы татар дөньясында гаҗәеп бер күренеш диләр аның хакында. Милләтебезнең горурлыгы, аксакал язучы, Татарстанның халык язучысы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Рабит Батулла бүген бездә кунакта. Хәерле көн, Рабит абый. Хәерле көн, хәерле көн. Рабит абый, менә сезне Аллаһ Тәгалә татарның талантлы улы итеп яраткан. Гомер буе милләткә хезмәт итәчәк Рабитның э, бала чагы, үсмер еллары ничек узды икән? Моны ничә тапкыр сөйләгәнмендер инде мин 50 яшьтән артык сөйли башладым. Мин беренче минем бәйрәм булды 50 яшьтә Академия театрында. Инде менә хәзер миңа 85. Аллага шөкер. Э, балачак хатирәләре дисәң инде әйдә без исемнән башлыйбыз. Әйдәгез. Ни өчен име мөселман гаиләсендә Роберт исеме пәйда булган? Бу милләтнең ниндидер бер өлеше кире якка үсүе. Башка исем табып булмады микән? Минем әтием, әнием укытучы иде. Алар инде бик зур белемнәре булмаса да, 6 айлык, 7 айлык курслар бетереп, башлангыч мәктәптә э, хәреф танырга өйрәтерлек укытучылар иде, начар укытучылар түгел иде. Ләкин ибе тирән 6 айлык мәктәптә, 6 айлык курсларда тирән тирән гыйлем биреп булмый. Укырга, язарга өйрәтү. Менә шушы э, ярым йорты укытучылар үзләренең балаларына урыс исеме дә түгел, татар исеме дә түгел, Европа исемнәрен куярга мода итеп алдылар. Робертлар, Рафаэльләр. Менә тулып ята. Менә сез бит сәнгать кешеләренең энциклопедиясен ачып карагыз. Рафаэль Мустафин, Рафаэль э, Сәхәбиев, Рафаэльләр, Рафаэльләр, бер төркем Рафаэльләр. Аннан Робертлар китә, Робертлар китә, Робертлар китә. Аннан Кларалар китә, Кларалар, Кларалар китә. Сәнгать кешеләре болар барысы да. Ә үз исемебез, исемебез кайда? Башка милләттә үз исеменнән качу юк. Нигә менә миңа име Мансур исеме кушмаска иде, бик матур исем. Яки Сөләйман исеме кушмаска иде. Мин гомерем буена Роберт исемен яратмадым, әтигә дә үпкә белдердем. Каян алып куйды? Ул име Жюль Вернның э, Дети капитана Гранта дигәнне укыганда, анда Роберт исеме бар име. Мин туганымда шат Роберт. Роберт дип әйтергә авызлары ятмый татарның. Рабит ди бит ул. Ул бит спирт, спирт дими э, татар кеше, спирт ди. Сталин дими бит, Сталин ди. Шуңа күрә име мине авылда име Рабит дип йөрттеләр. Мин шуны туктале мин әйтәм, халык шулай атаган икән. Менә Рабит Батулла килеп чыкты. Инде башка менә сәнә яңа яшь аналар бар. Инде хәзер әллә нинди уйдырма исемнәр таба башладылар, тегеләрдән баш тарттылар да. Хәтта Игзима дигән кыз белән очраштым мин. Уйлап карагыз әле, Игзима Сәфәргалиева. Тән кычытуы дигән сүз экзема. Кашыну дигән. Шуның белән беррәттән безнең бит менә Мәрьям дигән исемнәребез, Айсылу кире кайта башлады бит. Әминә исемнәре. Ник кайта ул, кайта, ләкин бит тегеләре һаман э, тартып бара бит аны. Мәсәлән, бит Рафаэль э, э, Рафаэль Альбертович Мифтаховлар күбәйде хәзер. Атасының исеме дә юк, үзенең исеме дә юк. Мифтахов калды. Аннан тора бара ул бөтенләй бетәчәк. Мәрьямнәр кайтыр ул. Кайтсын. Бик әйбәт. Менә шушы Робертлар хәзер, Рафаэльләр хәзер үзләренең балаларына татар исемнәре куша башладылар. Бусы әйбәт процесс. Менә күп кенә мәртәбәле әйме. Әйтик анда, минем ике улым, берсе, берсе аның Нурбәк, берсе Байбулат. Әйе, бу беләсезме, милләтнең деградациясе дигән сүз. Үз исемеңнән качу, ул милли аңыңны ташлау дигән сүз. Күршегә әҗәткә кергәнбез, үзебезнең кесә тулы исем, име. Аннан соң мин әйтәм, менә ат бар, сыер бар, сыерны да җигеп йөриләр. Ләкин сыерга атланып йөрүче юк, ияр салып. Менә иярне сыерга сыерга ияр салып атланып йөрү ул менә чит ил исеме кушу. Әти белән әни күп еллар укыттылар. Әти пленга эләкте. 4 ел ул әсирлектә булганнан соң, кире кайткач, аны эшеннән алдылар укытучылыктан. Пленныйның хатыны совет балаларын укытырга тиеш түгел дип, әнине дә укытучылыктан алдылар. Шулай иттереп, алар эшсез калды. Берсенең кулына урак тоттырдылар, икенчесенең кулына балта тоттырдылар. Колхозчы ясадылар минем әти белән әнидән. Аннан соң инде җитәкчелек безнең бакчаны кисте. Әйтик, җыелышларда ниндидер бер тәнкыйть ясаса, син пленный молчи. Әти түзәлмәде, бөтен малын сатып Пермьгә күчеп китте, балаларын алып, йортларын сатып. Шунда ул име вафат булды. Әни дә вафат инде. 102 яшькә җитеп үлде әни. Субханалла, авырып үлмәде. Тузып үлде. Тузып үлде. Ей, җиңел үлем бирсән иде, улым, дим. Әйтәм, җиңел үлем ничек була соң? Йоклап китү, ди. Һәм ул йоклап кына китте дә. Кич... Шулай булды да инде. Әйе, кичтә, кичтән чәй эчеп утырганнар, әнә шуннан ятканнар да хырлый башлагач, килен йөгереп чыккан, уртанчының хатыны инде. Инде ул җан биргән. Авыр туфрагы җиңел булсын. Менә балачак дигәндә шундыйрак. Рабит абый, менә сезнең үз балаларыгыз да бит инде безнең татар мәдәниятен, милләтен үстерүгә хәйран зур өлеш кертүче балалар. Менә аларга исемне ничек сайладыгыз алайса? Нурбәк инде ул князь в ореоле, ягъни менә ореол дигән сүз бар бит изгеләрнең янында, әйеме? Ул бәк дигән сүз министр дигән сүз. Ханнан кала әйеме бәкләр китә. Аннан мирзалар китә. Бу Нурбәк, нурлы бәк. Ягъни ул җитәкче дигән сүз. Бәклек дигән сүз име район дигән сүз. Бәкнең җитәкче, җитәкчесе бәк дигән сүз. Байбулат инде ул бай һәм булат. Булат дигән сүз корыч. Корыч име. Обогащенный сталь дип тәрҗемә ителә ул. Бай булат, баетылган булат. Корычтай име. Аңа шул исем. Һәм ул үз исеменә туры килә дә. Ул менә хәзер кинорежиссер булып эшли. Бик күп фильмнар чыгарды ул. Кыска фильмнар һәм бик күп серияле фильмнар да чыгарды. Э, Большая игра дигән Россия футболы турында ул бик сатира җиңеп чыкты ул аны, бик зур фильм. Һәм менә сез компьютерларыгызны ачып карый аласыз, анда кыска метражлы фильмнары бик күп. Премияләр яулаган фильмнары бар анда. Кинотаврда, мәсәлән. Хәзер менә яңа фильмын күрсәтергә җыена. Май айларында, июнь айларында Ядәш дигән фильм төшерде ул. Менә шуны карарсыз, аннан бәя бирерсез. Аннан э, э, исем кушу бит ул, беләсезме, ул йола. Элек ул ничектер миңа ул йолалар нигезендә куркыту, шүрләү ятадыр кебек. Ә хәзер бит балаларны берни белән дә куркытып булмый. Менә сез оныкларыгызга бу җәһәттән йолаларның мөһимлеген, нигезен ничек җиткерәсез, нинди алымнар кулланасыз? Балакаем, куркыту микән ул, әллә тәрбия микән? Мәсәлән. Менә болай утырсаң, аягыңны селкеп утырсаң. Әйе, шайтан килә. Шайтан килә. Тәрбия. Куркыту түгел. Тәрбия. Ул бит менә хәзер мин онык инде минем беренче сыйныфта укый онык. Куркыта алмыйсың инде син аны. Ләкин бит аякны селкмәскә ул өйрәтелгән бит. Мәсәлән, анда име мунча йоласы менә мунчага әһемләп керергә кирәк. Әһем, әһем. Приказом эһем, эһем, ишекне ачканда эһем, эһем дияргә кирәк. Нигә ул тамак, тамагы беткәнме? Юк. Бу сигнал. Тегендә кешеләр юынып ятырга мөмкин. Син аларны кыен хәлгә куярга мөмкин. Шуңа күрә эһем, эһем кеше юк микән? Эһем, эһем дим. Кеше бар әле, дигәч, анасың син кермисең анда. Җен-пәриләр анда җуынып ята торгандыр. Җен-пәриләрне ни өчен җен-пәри? Менә моны сөйләдем балаларга, име, оныкларыма. Име. Ә ачу белән теге сигналсыз ачу белән кинәт күреп, име, сине паралич суга. Син күтәрәмгә каласың. Фалиш суга сине. Пәриләрне дә шулай суга. Име. Монда бернинди пәри дә юк, ә тәрбия бар. Су анасы дигән име? Куркытумы ул? Шүрәле, куркытумы ул? Әллә тәрбияме? Миңа калса тәрбия. Куркыныч итеп ясыйлар шүрәлене. Дөрес ясамыйлар. Тукайда бит ул куркыныч түгел. Ул бит батырның күзенә куркыныч булып күренә. Бу башка әйбер. Курка, карак аша торган кеше күзенә ул име Алабута да милиционер булып күренә ди торган әби. Арыш урлап кайтканда эме алабута да милиционер булып күренә. Курыкканга куш койрыгы белән биш. Ай яктысында килә бит, утын урларга килә браконьер былтыр. Моны бит балаларга аңлатырга кирәк. Ул бай урманына браконьер буларак утын урларга ай яктысында. Ә нигә көндез килмәгән ул? Аты белән. Шоп, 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 шоп кисә име. Шуннан Шүрәле килеп чыга теге. Син нигә урманны бозасың? Әйе, Шүрәле дә дөрес бит, әйме, хаклы. Әйе, Шүрә, мәсәлән, урманнарны кисеп бетерделәр, маймылларга яшәргә урын юк Африкада. Шүрәле бит үзенең урманын саклый. Курксын дип саклый. Шуңа күрә, бәлки жюри бармакларын үзен айтып чыккандыр, килмәсен кабат. Былтыр кансыз әле ул, садист, тере тере бит ул. Тере кеше име. Аны сине сине каккалап чыгара бит. Әле шуннан сыртына күтәреп йөри шушы нине. Һәм балетта име Шүрәлене тоталар да име. Як не балетны караганыгыз булса, Шүрәлене, тере Шүрәлене менә болай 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 утка ташлыйлар. Садизм. Менә без чикне үтеп чыгабыз кайчагында тәрбия бирәбез дигән антитәрбия бирәбез. Су анасы да чибәр. Су анасы да бит куркытыр өчен эшләнгән. Суга бер үзең генә суга якын барма, су анасы тартып ала. Куркыта әлбәттә, ләкин ул аңа бармый бер. Ә малай карак. Ул кеше малын урлады. Менә шушыны укытучылар бөтенләй Тукайны ялгыш аңлаталар. Ә менә ике кеше шуны аңлады. Туфан Миңнуллинның Җан кисәккәем дигән пьесасы шаулап барды шүрәлеләр турында. Хәзер дә бар әле. Әйе, шаккаткыч матур әйбер. Шүрәлеләр, кешеләр алар, урман кешеләре, орангутаннар алар име. Авыл кызына гашыйк булалар. Менә бу миңа ошый. Бакый Урманчының рәсемнәрен карагыз, шаяннар бөтен шүрәлеләр име. Бөтенесе шәпшәрә әле җитмәсә анда име. Бакый ага шундый юмор итеп, ул бит сатирик, юморист бит ул, кешеләрне көлдерә ул. Ну, кытыклап дигәне генә дөрес түгел, чөнки кытыклап кешене үтерергә мөмкин. Менә шушылай иттереп әдәбиятны дөрес аңлата торган укытучылар җитмәү аркасында куркыту булып яңгырый син әйткәнчә. Ни өчен Шүрәле каргаган авыллар бар име? Шүрәлене кыйныйлар. Ат Шүрәле бик шаян бит. Шүрәле ат ярата. Минем сыман. Тегендә төнге күккә җибәрелгәч, ат, атның иң яхшысын Дулап сара торганын атлана да йөри төне буена рәхәтләнеп. Шуннан соң инде әлсерәп кайта, ат әлсерәп кайта, Шүрәле атланып йөргән диләр инде. Ак күкә. Шуннан соң хәзер Шүрәленең сумала сылыйлар да атка теге йөри торган атка инде. Шүрәле арты белән ябышып авылга кайта. Ат авылга кайта да шуннан инде Кешеләр көянтәләр белән инде, тукмаклар белән Шүрәлене кыйныйлар, имгәтеп бетерәләр. Садизм. Садизм әдәбиятта. Э, шаянлык өчен име Судить итмиләр, ләкин башка төрле чара кулланырга кирәктер име. Шуннан Шүрәле каргый бу авылны. Сезнең авылыгыз өч йорттан артмасын. Дүрт йорттан артмасын. Менә Шүрәле каргаган авыллар дибез инде үтеп киткәндә име. Менә педагогик мәсьәләдә ялгышабыз кайчагында. Дөрес тәрбия бирмибез. Э, бездә бик әдәбият көчле иде безнең мәктәптә. Минем укытучылар университет белеме биргәннәр безнең мәктәптә. Николай Дунаев э, безнең мәктәптән чыккан, Саппоро чемпионы, э, э, Федор Симашов, Мөдәррис Агнаев Тукай бүләге лауреаты, Хәйдәр Гайнетдинов, язучылардан мин шул ук вакытта Батуллаев һәм башкалар. Әдәбият һәм спорт, математика да безнең мәктәп име. Мин шаккатам. Менә без бит Гогольләрне үттек 9 класста, Толстойларны үттек, Чернышевскийларны үттек. Что делать-ларны үттек Чернышевскийның. Анда Рахметов дигән татар главный герой. А? Һәм шул белем белән Мәскәүдә бөтен имтиханнарны уңышлы бирдегез дә име? Шуның белән Дунай белән укып та тормадык без. Урыслар имтиханга әзерләнә, без кәрт сугабыз инде. Шалт, шалт, шалт. Вот татар, почему не готовишь к экзаменам? Это без проходили же, мы, мы же среднюю школу кончили. Гогольнең ревизорын сөйлибез. Рина Гатуповна шундый итеп биргән ревизорны. Бүгенге көндә мин сезгә хәзер ярты сәгать э, лекция укый алам ревизор турында. Нәрсә ул ревизор? Гоголь көлгәнме Николайның режимыннан? Николай Первыйның режимыннан. Әллә мактаганмы? Бөтен кеше укытучылар безне аңлата. Гоголь Николайның режимын хурлый, ул да взяточничество, әхлаксызлык һәм башкалар ниләр городничийлар белән әйме. Хлестаков анда бит ялган э, ревизор. Взятка ала һәм хатыны кызы кочаклый э, э, нинең начальникның әйме. Аннан чыгып кача. Бүгенге көнме бу? Бүгенге көн. Гоголь Николайның режимын мактый. Әле сезгә дә яңалык бу. Сезгә дә яңалык. Чөнки спектакль азагында Хлестаков качты бит. Кызларын кочты да бит, акчаларын алды да качты. Ул ялган ревизор. Шуннан берәү әйтә. Кереп әйтә. К нам из Петербурга чиновник приехал. Вас ожидает в гостинице. Дигәч, бөтенесе траташ булып каталар. Бөтен катнашучылар. Гостиницага урнашкан. Теге городничының өендә кунып ятмый, взятка алып. Гостиницага урнашкан чакыра тегеләрне. Гаделлек кылычы килде. Николайның гаделлек кылычы килде һәм алар бөтен җинаятьләренә җавап бирәчәкләр дигән сүз бу. А, Николай кул чаба. Николай үзен сүккән әйбергә кул чабамы? Бит акыллы кеше булган, ул пьесаны укып чыккан алда. Куерга рөхсәт иткән. Гаиләсе белән килә. И аппак перчатка белән. Браво, Николай Васильевич. Браво ди һәм бөтенесе ура кычкыра. Офицерлар диләр име. И шуннан соң Гоголь име шул кадәр үсеп китә ки име. Моны ике генә кеше аңлаган була. Өч Өч кенә кеше, ике генә кеше аңлаган була. Гогольгә бу сюжетны бирә Пушкин. Пушкин моны аңлаган, Гоголь аңлаган, Николай үзе аңлаган. Хәзер инде мин сезгә аңлатып утырам. Толстойны яңадан укырга, Толстой бит яклый татарларны. Чернышевский име яклый татарларны. Э, ниләр, Гумилев, э, тарихчы Гумилев татарларны яклый. Я всю жизнь защищал татар от клеветы, ди. Не было татарского эго, ди. Аннан соң Худяков, Худяков рус э, тарихчысы, Казан ханлыгы тарихын, тарихын язган һәм бик уңай язылган. Гел урыс тарихчылары гел татарларны мыскыл итеп, поганый татары, э, татарва дип язып чыкканда, яме күтәреп чыга Худяков. Басылып чыга китап, төрмәдә атып үтерәләр үзен. Татарларны яклаган өчен. Рабит абый, менә мин сезне тыңлыйм да хәйран калам. Менә сез бит инде артист, драматург буларак башлаган кеше, әйме? Әйе. Әгәр дә заманында сәхнәдән китмәсәгез, артист булып калсагыз, менә бу кадәр хәзинәне, бу кадәр мәгълүматны сез барыбер алган булыр идегез микән? Әлбәттә. Әлбәттә. Чөнки менә шушы театрда, шушы театрның бинасында, элек Академия театры дип атала иде, безне укытырга җибәрделәр 23 кешене, Равил Шәрәфиевләр, Таҗетдиновлар, Әзһәр Шакировлар, мин. Без, без кич белән китәргә тиеш, поездда укырга 23 кеше алдылар 140 кеше арасыннан. Нәкый Сәммәт килеп керде безгә. Без Мәскәүгә китәсе җегетләр, кызлар. Аңа 54 яшь, Нәкый Сәммәткә. Шунда сәгать ярым лекция укыды безгә. Менә шушылар турында сөйләде. Сез анда Мәскәүгә барып мескенләнеп йөрмәгез, без бөек халык. Кем икәнегезне белегез. Кем икәнегезне белегез. Мескенләнеп йөрмәгез, тарихны белегез. Пушкинның укытучысы Державин татар, Карамзин тарихчысы татар, Шаадаев татар, Тимирязев татар, Карамзин татар. Һәм башкалар, һәм башкаларны горурланырга куша бу безгә. Менә шаккаткыч миңа, менә Нәкыйнең сәгать ярым лекциясе миңа бүгенге көнгә кадәр ярдәм итә. Ни өчен Туфан Миңнуллин чыккан бу нидән? Ни өчен Миргалим Харисов язучылар союзы члены? Ни өчен Наил Дунаев халык артисты чыккан? Ни өчен халык язучысы Батулла чыккан бу нидән? Нәкый абыйдан килә. Исәнбәттән килә. Исәнбәт борып җибәрде безне. Толстойны карагыз, После бала дигән хикәясе. Кечкенә генә хикәя. Татарлар турында. Татарның мис, татарның изелүе турында Толстой язып чыга. После бала. Нәрсә турында язган? Менә белемне яңадан ала башларга кирәк. Хаҗи Мурат дигән повесте бар Толстойның. Алдан татарларга им мәдхия укый. Шаккаткыч мәдхия. Татарларның яшәүчәнлеге, татарларның нык булулары турында име ак шигырь яза да, ана Хаҗи Мурат повесте башлана. Э, Лев Николаевич яшәгәндә име шайтан таягын татарник диләр. Яки татарин диләр. Бик матур, гүзәл чәчәкле, ләкин чәнечкеле. Кулына тигеп булмый монда, име, монда тигереп булмый, димме? Менә шушыны татар белән чагыштыра. Гүзәл, чәнечкеле, яшәүчән. Менә шушы җир сөргәндә бөтен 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 үсемлекләрне э, кисеп бетергәндә, менә хәзер тора сука үтеп киткән татарник, билен сындырып. И торырга маташа татарник. И торырга маташа, яшәргә тырыша. Безнең кебек яшәргә тырыша бүген. Татарин. Татарниктан дип әйтәләр. Укыгыз. Менә алыгыз да укыгыз нидән? Шушы җыларсыз шушында. И шунда әйтә Толстой кайтып килә үзенең ниннән, Ясный полясыннан. Экоэнергия ди. Человек все уничтожил кругом черным черно, а этот татарин все еще старается встать. Рабит абый, ә менә шулай да безнең менә милләт мәсьәләсе, милләт проблемалары кайчан башланды дип уйлыйсыз сез? Менә без хәзер бик куркыныч чордамы, яисә әле ярыйсымы, э, алга таба тагын да начаррак булачак? Сезнең бу соравыгыз мине бераз гаҗәпләндерә. Милли мәсьәлә 1552 елны башлана, Казан җыгылганнан соң. Менә шул. Һәм бүген дә дәвам итә. Петр Первыйның походында 60% татар сугышчысы катнаша. 60% Россия гаскәренең. Беренче бөтен дөнья сугышында иң алгы сызыкта татарлар була, калганнар халыклар арттарак тора. Шуңа күрә әсирлек әсирләр э, төшәләр нидә. Икенче бөтен дөнья сугышында иң алды сызыкта татарлар гына була. 16 газет чыга татарча прифронтовой. Сез шуны уйлап карагыз әле. 16 газет ни өчен чыга прифронтовой? Монда газет чыгарырга кәгазь юк. Ә фронтта 16 газет тегендә типография белән татар язучылары газет чыгарып яталар, Сталин, Сталин өчен үлегез. Бөтен татар язучылары сугышта. Поезд очраша Канашта 41 елны. Берсендә татар язучылары, берсендә Мәскәү язучылары. Нурбаян баскычта басып тора, фронтка китә инде бу. Тегендә Леонов басып тора, Язучылар союзы рәисе э, Мәскәүнең бит. Таныйлар бер-берсен. Нур, куда, куда На фронт, Леня. Москву защищать. Все писатели здесь. А ты куда едешь? В Татарстан, дорогой мой, в Чистополь. Чистопольдә яшәделәр. Ничә татар язучысы үлгән бу сугышта? Әйтегез әле. Ничә татар язучысы үлгән? Әйтә алмыйм. Менә әйтә алмыйсыз. Ә бит моны кызыксынырга кирәк бәләкәй генә. 42. 42 язучы, Кырым татарларының 12-се, бездә имет 32 язучы кайтмаган. Милләтпәрвәр кешеләр. Сезнең кебек милләт өчен янып яшәүче кешеләр, алар бит инде бик өлкән яшьтә. Әйе, без яшьләр, без белмибез, без аны укырга да теләмибез, Рабит абый. Менә шуңа күрә алдагы тормышын ничек фаразлыйсыз, ничек күзаллыйсыз? Милләт әле хәзергә име көч таба алырлык хәлдә, дип уйлыйм мин, калкынырга. Татарник шикелле. Толстойның татарнигы шикелле. Теге безнең милли мәркәз дә бар, яшьләр дә хәзер үсеп килә, мин шатландыра име. Яшьләр арасында эчкечелек юк. Ул бик зур аеклык. Сабан туйларга менә мин хәзер кайтам, мин анда исерек кеше күренгән юк. Салмышлар бар, кызмышлар, бик матур гына кешегә зыянсыз гына. Ә бит безнең заманда име авыл-авыл сугышалар иде исереп. Менә бу иң беренче әле менә бу ни уянуга бер нокта. Яшьләр менә безнең минем малайлар буыны аек. Бу бер. Аннан соң мәчетләр дә әле име кайбер мәчетләрдә татар телен сакларга тырышалар. Ансы да аның начар эш түгел име. Яшьләрне мин бөтенләй үк белмиләр дип әйтер, әйтмәс идем. Мәсәлән, интернетта да име яшьләр мәркәзенә, аннан соң теге Сәләт дигән оешма эшләп килә. Сәләттән чыккан җегетләр бит инде хәзер дөньяга хуҗа булдылар, министрлар булдылар инде, төрле эштә, сәнгать эшләрендә. Тарих җимерек безнең. Рус тарихы да җимерек, татар тарихы да җимерек, ялган, киресенчә, ялган тәрбияли торган тарих. Русныкын да карап чыгарга кирәк, татарныкын да карап чыгарга кирәк. Без второсортный автономиядә. Союзныйлар первосортный. Грузинның бернинди малы юк, ибе Татарстанның муеннан нефть тә име. Академия театрында 70 тәңкә аладыр юк без менә монда. Ә Грузиядә баш, шул ук академик театрында аларда име 200 сумнан башлыйдыр артистлар. Менә болар юкка чыгачаклар. Казах моңа бара уже. Казах безгә үрнәк булып бара, име үзенең тавышын әйтә. Казахларда өмет бар. Үзең уянып килә кебек алар да инде. Ә татарлар аларны белем биргән кеше, мулдәкә булып йөргән, мулла ага дигән. Галимҗан Ибраһимовлар анда далада укытып йөргәннәр казахның шагыйрьләрен, бөек шагыйрьләрен элеккеге име. Менә болай карый торган булалар татарга. Хәзер без казахка болай карыйбыз, бүрегебез төшеп китә. Машалла казахлар. Телне чистарталар хәзер. Бөтен читтән кергәннәрне куып чыгаралар. Милли аңнары көчле. Батырлары бар спортта да име. Җырчылары бар шаккатыргыч Димашларны кара син име. Ул бит бер кеше белән генә эшләп булмый. Ул ренессанс дигән әйбер Толыкманы белән килергә тиеш, бер кеше белән генә түгел. Мәсәлән, безгә укыттылар Мәскәүдә име Ренессанс был у европейцев французский ренессанс, дигәндә испанский ренессанс, немецкий ренессанс. А в России не было ренессанса. Профессор сөйли моны, рус профессоры. В России не было ренессанса, потому что задержала татаро-монгольские иго. Сәбәбен тапканнар бит. Беренчедән, иго булмаган Гумилев буенча. Менә шушыга өмет бар. Чөнки бер тетрәнеш кирәк иде Россиягә. Ул тетрәнеш русның үзен дә уята яхшы якка. Башка милләтләрне дә яхшы якка уятыр дигән өметем бар. Рабит әфәнде, без сезнең бик күп тарихи әсәрләр язганыгызны беләбез. Менә бу фикергә ничек килдегез? Менә шул үзегездә булган белем, мәгълүматны кая да булса куярга кирәк идеме, әллә инде миннән башка моны кем язсын дип уйладыгызмы? Мин бик зур язучы түгел бит. Мин зур талантлы язучы түгел. Мин сезгә теге кыланып әйтмим бу сүзне. Чынлап әйтәм. Миннән талантлы язучылар күп. Шагыйрьләр бик көчле бездә. Шигърият көчле. Драматург Туфан Миңнуллин бер үзен генә алыйм минем сабакташ. Ризван Хамид, Ркаил Зәйдулла менә хәзер шагыйрь дә, драматург та бик көчле кешеләр алар, шәхесләр. Аларга Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән куә бар. Куә истигъдат дигән сүз, истигъдат, сәләт дигән сүз. Мин шигырь яза алмыйм, миңа Аллаһ Тәгалә тарафыннан андый сәләт бирелмәгән, истигъдат бирелмәгән. Әдәбият аша килгән язучы. Әдәбият аша килгән язучы ул име үзенең тәҗрибәсе булмый аның, әдәбияттан нәрсәдер ала. Мин ниндидер күләмдә име Зиннур Мансуров әйтү буенча шагыйрь дә кебек. Мин шигырь яза гына белмим. Мин шагыйрь җанлы кеше дип әйтә инде ул мине. Бәлки хаклыдыр да. Менә Рудольф Нуриев дигән шәхсебез бар безнең. Рудольф Нуриев татар җегете. Ул шак катырды бөтен дөньяны, президентларны, хатын-кызларны үзенә гашыйк итте. Аны узган кеше юк әле бүгенге көндә дә. Иң бай биюче, дөньяның биючесе Рудольф Нуриев. Утраулар сатып алды. Бу турыда кем язарга тиеш? Татарда шушы байлыгын, горурлыгын кем алынырга тиеш моңа? Роман яздым Рудольф Нуриев турында. Әлбәттә, аның турында китаплар күп укыдым инде мин. Чит илдәге китаплар иде, чөнки монда бик сирәк язалар иде аның турында, чөнки ул бит качкан кеше. Коммунистик режимнан качкан кеше, качмаган булса төрмәдә үлгән буладыр. Менә ул инглиз телендә, татар телендә, урыс телендә басылып чыкты, өч телдә бер юлы басылып чыкты. Бию җене кагылган җегет дип атала ул. Одержимый танцем дип атала русчасы име. Татарчасы күптән сатылу да бетте, русчасы күптән сатылу да бетте, инглизчәсе бераз бар бугай әле, кешеләргә бүләк итәрлек име. Мин менә шуның белән канәгатьлек алдым үземнән. Тукта, мин әйтәм, мин бит җиткердем халыкка бу әйберне. Яки анда Аксак Тимер турында үземчә сурәтен ясадым. Документлар нигезендә, әлбәттә. Ул басылып чыкты. Яки анда Заһидә Тинчурина турында мин роман да яздым. Э, э, зур хикәя инде ул роман дип түгелдер инде. Ни, кыйсса дип әйтергә кирәк. Мин кыйсса дияргә яратам романнарны, повестьларны. Заһидә ханым ялгыз, балалары булмаган. Беркеме юк карарга, минем хатын карап торды балдыз белән. Алар аның эшләрен эшләп торалар иде, керләрен җуалар иде. Мин Заһидә апаны сөйләндерә идем. Бик күп чыкты ул. Менә калын китап чыкты, урыннары җәннәттә булсын. Анда бөтен әйбер анда. Тинчурин турында. Моны пьесада яздым мин менә. Шушы Тинчурин театрында ята. Бәлки куярлар. Йосыф белән Зөләйха, Таһир белән Зөһрәләр рәтендә Кәрим белән Заһидә дә булырга тиеш. Шамил Усманов турында да мин бер әсәр яздым. Шомлы тынлык дип ата. Шамил Усманов ике орден гражданнар сугышы, ватандашлар сугышының каһарманы, совет власын өчен кан койган име. НКВД подвалында изеп бетерәләр. Шамил белән Тинчуринны. Кырым татарлары турында мин байтак кына хикәяләр дә яздым. Документаль әсәр дә яздым. Үзләрендә дә басылып чыкты. Кырым татарлары дип аталадыр. Син миннән бәхетлеме дип сора. Мин сиңа әйтермен. Бәхет ул төрле кешечә аны үзенчә аңлый. Хәй Вахит әйткән иде заманында. Бәхет ул ашкынып эшкә яраткан эшеңә бару, ашкынып җылы нурлы гаиләңә кайту. Һәм ул хаклы. Гаилә яраткан эшең. Яраткан хатының, яраткан эшең. Ләкин мин башкачарак карыйм. Минем яраткан эшем бар. Минем гаиләмдә җылылык вә нур. Ләкин минем милләтем азат түгел. Милләтем үзенчә яши алмый. Үзенчә шрифт белән яза алмый. Үзенчә мәктәпләр ача алмый. Мәгариф системасы юк. Без икенче сортлы халык. Алтын куллы халык булсаң да син бәхет йөзе күрә алмадың. Эткә ыргытылган сөяк кебек аяк асларында аунадың. Кеше булып тусаң да син, син кешечә яши алмадың. Бары төрмәсендә түрдән урын бирде сиңа бу дөнья. Сан ягыннан байтак булсак та без сансыз халык идек. Рәсәйдә Хәсән Туфан. Иреккә чыккач, кайтса хатыны үлгән. Малокровидан, чөнки ул канын биргән Хәсән Туфан яшәсен өчен. Бердән-бер углы Идегәй үлгән. Кызы аны кабул итми, халык дошманы буларак алар бик нык иза чиктеләр. Шуңа күрә атасын Хәсән Туфанны кабул итә алмады кызы. Туфан ялгыз калды, ләкин аның дуслары күп иде. Гомәр Бәшир, Сибгат Хаким һәм халык, һәм без. Аның шәкертләре күп булды. Равил Фәйзуллин, Разил Вәлиевләр, Зөлфәтләр, Мөдәррисләр. Аның яныннан китмәделәр. Менә мин бәхетне булуны шуннан күрәм. Мин 63 процентка гына 66 процентка гына бәхетле. 33 процент гаиләм, 33 процент эшем, ә милләтем азат түгел. Менә мин сезгә әйттем бит, ничә татар язучысы. Аларны белергә кирәк бит. Өйрәнергә кирәк бит аны. Яшьләр баштан аяк татар башкасын да өйрәнегез, әлбәттә. Татар тарихын, әдәбиятын өйрәнергә кирәк. Әйтик, мәсәлән, кайчан менә мин сезгә, мин сезгә хәзер сорау бирәм. Иң беренче әдәби әсәр нәрсә? Тамашачылар сезгә дә. Иң беренче әдәби әсәр кайчан һәм кай вакытта язылган? Кол Гали заманында. 13 гасыр гына бит ул. 1212 елны Кол Гали үзенең поэмасын яза. 1212 елда бит. Ул бит 13 гасыр гына. Аннан соң русның беренче, иң беренче бик зур культура өләштек халыкларга ди, руслар бик горурланып сөйли. Ә сезнең русларның беренче әдәби әсәре кайчан язылган? Кайсы гасырда язылган? Ә? Менә көлеп утырабыз без бит. Ә сез бит чит илләргә чыккач татарның кем икәнен сөйли белергә тиеш. Татар, а, Чыңгыз, монгол, ни, ни, э, алай гына түгел бит. Сез белергә тиеш менә 5, 6, 7, 8 җөмлә белән татарның кем икәнен сез ими э, э, әңгәмәдәшегезгә аңлата белергә тиеш. Немецкәме, французгамы дигән. Әйдә аңлатыйк инде, Рабит абый. Әйдә әйтегез. Хә-ә диербез. Сак-сок. Сак белән сук. Сак белән сук. 1500 елдан артык сак-сокның язылганына 1500 елдан артык. Ә ни өчен соң ул ни? Алла сүзе юк. Бәйттә Алла сүзе юк. Тәңре сүзе юк. Чөнки ана Тәңрене белми. Алланы белми, ислам кермәгән әле. Ул үзе алиһә, үзе сихерче, ул каргый ала. Ике баланы каргап, кошка очып әйләндереп чыгарып җибәрә. Алар бер-берсе белән күрешә алмый трагедия. Кире кайта алмый трагедия. Ата бәхетсез, ана бәхетсез, ике бала бәхетсез. Бүгенге көнне демографический гаилә мәсьәләсе монда каргарга ярамый. Ике балага сугышырга ярамый, ике бер туганга. Башкорт белән татарга сугышырга ярамый. Бөтенесе дә бүгенге хәл. Шушындый шедевр башка халыкта бармы? Сез шушыны сөйли аласызмы? Һәм бер көен уйнап күрсәтә аласызмы? Шамил Шәрифуллин э, э, композитор, музыкант 22 вариантын язып алды. Типтәр вариантын, башкорт вариантын, э, керәшен вариантын, мишәр вариантын язып алды сак белән сокны. Борынгыдан килгән көй, беренче көй, сакланган көй. Бу турыда нигә сөйләмисез балаларга? Бу турыда нигә мәктәптә сөйләмисез? Балалар бакчасында нигә сөйләмисез? Институтларда нигә сөйләмисез? Аспирантураларда нигә сөйләмисез безнең шундый байлыгыбыз турында? Сакы белән сыкының тавышын ишетеп җылап утырадыр әбиләр җырлаганда. Музыкаль әсәр. Нигә балет язылмый? Музыкаль әсәр. Нигә симфония язылмый? Нигә полотно-полотно киндер-киндер имам рәсемнәр ясалмый? Сак белән сыкның. Грузин дә булса яки башка бер милләттә булса бит инде монда име һәйкәл салырлар иде бу әсәргә. Татарның мескенлеге. Ох, бераз кызып киттем бугай инде. Яра. Вакытыгызны кызганмыйча килгәнегез өчен, киң кырлы хезмәтегез, иҗатыгыз өчен рәхмәт сезгә. Тагын да иҗат итәргә язсын, очрашулар насыйп итсен. Рәхмәт. Без, безгә яшьләргә менә шундый дәрес, сабаклар бирергә язсын сезгә. Рәхмәт. Сау булыгыз.